Бисмилля, алхамдулилля, салату вассаламу аля расулилля. Біз сіздің білән енді әр душанбе жиылып келдік. Әр душанбенің кешінде шулай бит. Бүгін иншалла енді Рамазан айы келіп жету сәбәпле соңғы дәріс болар. Иншалла енді бүгін ахирет дәрісләрінен көшірбіз енді Рамазан дәрісләріне. Чөнки барыбер Рамазан алдыннан әзгенә бу ай турында сөйләшү керек. Умумән инде ничек кенә сөйләшсәк тә, алхамдулилля, біз жиылып келәбез. Дөнья бүлешергә түгел, шулай бит. Дөнья малын бүлешергә дә түгел, кемнедер сүгергә, кемнедер шәйнәргә дә түгел, гайбәт сөйләргә дә җыелмадык. Алхамдулилля, Аллаһ турында сөйләшергә, Аллаһның дине турында, Аллаһның китабы, Аллаһның илчесе, Аллаһның шариғаты турында. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте, менә без Аллаһның безгә мөмкинлек инде бирелде. Аллаһ Тәгаләнең мәҗлесләренә килеп, Аллаһны зикр итеп, Аллаһның кунаклары булырга. Бигрәк тә безнең бит инде бар, әйтик, дәресне тыңлаучылар идән чыкмыйчы да. Чөнки камералар бар һәм хәзер инде дөньяның кайсы гына илендә, кайсы гына җирендә яшәсәң дә, телефонны ачып, компьютерны кабызып, интернет аша карап була. Ләкин аларда инде барысына да Аллаһның рәхмәте булсын, барысының да утырулары Аллаһның мәҗлесе булсын. Ләкин инде кемнеңдер килеп, эшләрен калдырып, юлга күпме вакытын сарыф итеп, бигрәк тә Казан кебек зур шәһәрләрдә юл күп вакыт ала. Шулай бит инде. Иншалла, аның Раббым әҗрен бирсен инде. Әҗрен бирсен. Һәм әле рус телендә барган шәршәмбе дәресләрендә, Аллаһны зикр итү дәресләрендә шундый хадис үткән идек. Ул Сахих Муслимда килә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бер вакыт мәчеткә килеп керә һәм бер төркем сахабалар нәрсәдер сөйләшеп утыралар. Вагазлашып инде дәрестә утыралар. Шуннан Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям сорый: "Ма аҗласакум?" ди. Ягъни сезне монда нәрсә утырта ди. Теге русча әйткәндә, "Что заставляет вас сидеть здесь?" дигәндә. Шуннан сахабалар әйтәләр: "Без ди фақат җыелдык Аллаһның динен сөйләшергә, исламны сөйләшергә һәм ничек итеп Аллаһ безне ислам белән зурлады. Ягъни Аллаһның шушы нигъмәте турында сөйләшергә ди. Менә без мөселманнар булдык, Аллаһ безне зурлады бит ислам белән ди. Фақат шуны гына, шуның өчен генә җыелдык ди." Шуннан Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Сез ди Аллаһ белән ант итеп әйтә аласызмы ди? Сез монда фақат Аллаһны зикр итү өчен, аның исламы һәм шушы нигъмәт турында сөйләшергә генә килгәнегез турында Аллаһ турында ант итеп әйтә аласызмы ди?" Шуннан сахабалар әйтәләр: "Валлаһи ди, бүтән бер максатыбыз да юк ди. Ягъни базарга да килмәдек монда, әйбер сатырга да килмәдек монда, ниндидер дөньяви мәсьәләләрне хәл итәргә дә килмәдек, фақат килдек Аллаһны зикр итәргә, Аллаһның динен сөйләшергә һәм ничек Аллаһ безгә үзенең нигъмәтен насыйп итте, шуның өчен генә килдек" диләр. Валлаһи диләр. Шуннан Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Мин ди сезгә шикләнеп соравым түгел ди. Теге Аллаһ белән ант итеп әйтә аласызмы дип, мин ди шикләнгәнгә түгел, ләкин миңа ди Җәбраил килде ди. Җәбраил килде һәм ул миңа хәбәр бирде ди. Менә монда сезнең шушында утырганнарыгызның ди исемнәрен әйтеп ди, Аллаһ фәрештәләр каршында горурлана ди." Ягъни мактана дигән кебек инде. Аллаһ Тәгалә горурлана, исемнәрегезне әйтеп ди. Менә фәлән улы фәлән, яки фәлән кызы фәлән, фәлән кызы фәлән, фәлән улы фәлән хәзер килгән, фақат ни өчен? Мине зикр итәргә. Минем динем турында сөйләшергә. Шуларның исемнәрен әйтеп, шуларны зурлый, мактый ди фәрештәләре каршында ди. Җәбраил миңа шул хәбәрне алып килде ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ул бит инде дөньяда ниндидер бер урында безнең исемне алсалар, исемне искә алсалар, куана башлыйбыз.
Без бит инде зәгыйф. Без мактасалар яратабыз, мактамасалар күңелебез төшә. Шулай бит инде, бит Аллаһ ризалыгы өчен эшләгәндә син Аллаһтан көтәсең. Һәм бигрәк тә берәр җитәкче, анда берәр түрә кемнеңдер исемен әйтсә, ул менә аның исемен әйтте ди. Димәк, бу шундый кеше икән ди. Моның ди яхшы связьлары бар икән ди. Анда министр белән ди, анда хакимият башлыгы белән, анда президент яки фәлән белән дип бөтенесе пышылдаша башлый. Шулай бит инде. Моның связьлары бар икән дип. Монда уйлап карагыз, галәмнәр Раббысы Аллаһ. Фәрештәләре каршында менә минем мәҗлесемдә фәлән утыра дип аларның исемнәрен зурлап әйтә. Менә бу инде күрсәтә нәрсәне? Мондый мәҗлесләрдә кеше артык күп булмаса да, чөнки берәр анда Мегада, Икеяда распродажа дисәләр, әлбәттә кеше күбрәк килә инде, шулай бит инде. Дөньяны бүләргә кеше күбрәк килә, ләкин андагы мәҗлесләрне дә басып торучы, ул чиратларда торучыларны Аллаһ Тәгалә исемнәре белән горурланмый фәрештәләре каршында. Менә мондый мәҗлесләрдә кешеләр күпкә әзрәк булса да, бу бит инде шул ук базар, ләкин бу ахирет базары. Без монда әҗер алабыз. Әлбәттә, ахирет өчен генә түгел, дөньябыз өчен дә, ләкин Аллаһ Тәгаләнең мәҗлесләре әлбәттә бийек. Һәм күрәсең, бу мәҗлесләрдә кунак булырга лаек кешеләр әзрәктер инде. Шуңа күрә мәчетләрдә, мәдрәсәләрдә кешеләр әзрәк бүген дөньяви сәүдә йортларына карый. Иншалла, бүген бераз гына сөйләшеп китербез, вак булган вакыт белән файдаланып, киләсе кунагыбыз турында, чөнки санаулы көннәр калды. Бу атнаны үткәрсәк, инде атнаның ахырында көтәбез изге Рамазан айын, шулай бит инде. Әлхәмдүлилләh. Һәм безгә кадәр яшәгән сахабалар, табигиннар, менә бу сөйкле пәйгамбәребездән ислам тәрбиясен алган, иң аңа якын булган буыннар, әлбәттә, алар инде алдан изге дуа кылып көтә торган булганнар. Я Раббым, безгә исән-сау Рамазанга ирешергә насыйп итсәң иде дип, Рамазанны безгә ирештерсәң иде дип, хәерлелек белән дип, алар инде борчылып, кайгырып, шатланып, алар шушы изге Рамазанны алдан көтә торган булганнар. Һәм менә монда инде минем иң беренче булып сорау куясым килә, шушы Рамазан айын без нинди күңел белән кабул итәбез? Нинди күңел белән? Безнең күңелдә хәзер нинди хисләр? Чөнки һәрбер кешедә ниндидер хис бар барыбер. Шулай бит инде, ул булырга тиеш бит инде исән кешедә. Кемдәдер курку хисләре булырга мөмкин, кемдәдер кайгы хисләре булырга мөмкин, борчылу хисләре, кемдәдер шатлык хисләре булырга мөмкин. Һәм әлбәттә, шушы синең нинди хисләр белән, нинди күңел белән кабул итүеңнән тора бу Рамазанны ничек үткәрүеңдә. Чөнки әгәр дә кешенең йөрәгендә иман икән, ул Аллаһы Тәгаләне яратучы, аның динен, аңа гыйбадәт кылуны яратучы бәндә икән, әлбәттә, ул шушы изге Рамазан айын беренче чиратта сөенеп кабул итәргә тиеш. Һәм Аллаһы Тәгаләнең ниғмәте итеп кабул итәргә тиеш. Чөнки нәрсә ул Рамазан? Рамазан айы ул Аллаһның безгә бирелгән ниғмәте. Иң беренче ул ниғмәт. Ниғмәт ул нәрсә? Аллаһның бүләге. Менә ничек итеп Аллаһ Тәгалә безгә бу тормышны биргән, ничек итеп безнең өчен иртә белән кояшны чыгара, безгә балалар, оныклар бирә, күрү өчен күз, ишетү өчен колак, акча бирә. Без бит инде акча биргәч кайгырмыйбыз. Уф, тагын акча бирде инде, нишләтим инде мин моны дип. Шулай бит инде. Балабыз, оныгыбыз тугач та уф дип бирмибез. Шулай бит. Әлхәмдүлилләh, ниғмәт. Кояш чыккач та сөенәбез, шатланабыз, күзебез күргәнгә дә сөенәбез. Шулай бит. Бу ниғмәт. Шуның кебек без белергә тиеш. Беренче чиратта Аллаһның шушы айы, Рамазан айы, ул безнең өчен ниғмәт. Һәм без аны ниғмәт итеп кабул итәргә тиеш. Һәм Рамазан айы ул менә хәзер килә тиздән. Һәм Рамазан айы килгәч, ни ашап булмый, ни эчеп булмый,
не көңіл ашып болмай, не ял итеп болмай, хәзер көнне буе аш йөрергә, төне буе намазда торырга, аннан соң әле сәхәр ашарга, аннан соң әле тагын нәрсәдер эшләргә. Ягъни кайбер кеше үзе дә сизмәстән, бәлки аның менә шушы диннән әле ерак булуы, күңеле авыру булуыдыр, бәлки күңел авыруы менә йөрәге, калып ширләре сәбәпле ул уйлый, Рамазан әйтерсеңлә, ул килә безне мәхрүм итәргә. Менә хәзер килә дә көндезге безнең рәхәтләнеп, кәефләнеп, тәмләп ашый торган ризык суларыбызны тартып ала. Кич белән рәхәтләнеп ял итәсе урында безне тагын кыямнарга бастыра. Төне буе йоклыйсы урында кая йоклыйсың? Ашарга кирәк, сәхәре кирәк, хатын-кызга әзерләргә кирәк. Ничего хорошего инде. Одни проблемы. Менә шуңа күрә одни лишения кебек кеше кабул итәргә мөмкин. Менә әлбәттә һәрбер нигъмәтнең аның михнәте бар. Шулай бит инде. Һәр нигъмәтнең михнәте бар. Була. Әмма ләкин Рамазан килми безне мәхрүм итәргә. Рамазан килә безгә зур бүләк буларак. Һәм ул безгә алып килә. Ул безгә бик күп хәерлелекләр алып килә. Әгәр дә кеше менә шушы Рамазанның фазиләтләрен өйрәнсә, әгәр дә кеше шушы Аллаһы Тәгаләнең изге Рамазан айы безнең тормышыбызга күпме үзгәрешләр, күпме бәрәкәтләр, күпме шатлыклар алып килгәнне белсә, ул чыннан да Рамазанны сөенеп кабул итәчәк. Нигә сахабалар, табигиннар Аллаһумма баллигна Рамадана ва баллиг Рамадана лана дип дуа кылганнар. Хәтта әйтәләр, ярты ел кала Рамазанга. Ярты ел, 6 ай кала дуа кылганнар. Я Раббым, безне исән-сау Рамазанга гына ирештерсәң дип. Теге кем әйтмешли, үлсәк тә Рамазаннан соң үлсәк дип. Рамазанга гына ирештерсәң дип. Алар кушатлана торган булганнар. Алар сорый торган булганнар Аллаһ Тәгаләдән. Ни өчен? Чөнки алар белгәннәр. Белгәннәр Рамазан үзе белән күпме хәерлелекләр алып килә безгә. Менә бу әйбер, бу нокта бик мөһим. Моны кичкенәдән балаларга да өйрәтергә кирәк. Әйе, ураза тотучы, бигрәк тә хәзерге балалар. Мәсәлән, мин үземнең балаларга әйтәм. Мин хәтерләмим 90 ничәнче елны беренче уразаларны тота башладым. 95-нче елны. Без тота идек, февральдә микән тотайык без. Җиңел иде. Январда микән, гыйнвар аенда микән. Без инде малайлар мәдрәсәдә сәхәрдә күп итеп ашыйк та, безнең ахшамга тамак ташырга өлгермәй. Без шулай ураза тоттык. Башладык. Ә мәсәлән, мин үземнең балаларга карыйм. Алар иң авырыннан башлыйлар. Без иң җиңеленнән башладык. Алар башлыйлар иң авырыннан. Чөнки бердә ашарга кирәк. Сәгать ничәдә генә кояш баи көне буе сабыр итәргә кирәк. Мин инде балаларга да әйтәм, Алла бирсә, сез үзегезнең балаларыгызга сөйләшәксез. Сез иң җиңел уразаны тотасыз. Чөнки аларга бит как раз 30 елга бер әйләнсә, аларга как раз иң җиңеле булачак. Аларның балаларына. Шулай бит? Безнең оныкларга булып чыга инде. Шуңа күрә без сөйлибез балаларга, сез иң авырыннан башладыгыз дип, без иң җиңеленнән идек. Алар сөйләячәкләр, балалар, хәзер гыйнвар аенда, декабрьдә бу уразамыни бу? Менә без тоттык әтиләр белән июль аенда, июнь аенда, майда, ансы җиңел түгел. Менә шуңа күрә барыбер балаларга да күрсәтергә кирәк, аңлатырга тырышырга кирәк. Рамазан сагынып ала торган ай. Уф, килә инде, качан китә инде, безнең акыйдадан дәвер булырга тиеш түгел. Димәк, безнең иман белән проблема бар. Без аңларга тиеш. Ул һәр гыйбадәттә шулай. Әгәр дә мөселман кешесе утыра икән, яңа гына намаз укыдык, тагын укыйбыз менә инде дип. Уфылдап утыра икән, димәк, намаз аның өчен нәрсә? Димәк, аның калбендә мунафиклык бар. Чөнки мунафик кеше ул бер качан да намазны көтми. Мөселман кеше намазны сагынып көтә. Әлхәмдүлилләh, мин Аллаһ каршына барам дип. Мин Аллаһны күрәм, ягъни Аллаһны күрмәсәк тә күргән кебек, мин аңа якын булам. Сәҗдә Аллаһка иң якын вакыт. Менә шуңа ул шатлана, ул сөенә Аллаһка якын айганга. Шуның кебек монда да Рамазан, әлхәмдүлилләh, Аллаһның зур ниғмәте. Һәм ул безгә бик күп бүләкләр белән килә. Бик күп бүләкләр белән килә. Рамазанда, машалла, күпме бүләк килә
Булсын Аллаһның мәгъфираты. Күпме гөнаһларны Аллаһ безгә кичерә. Моңа кадәр күпме кылып та, бәлки кабул булмаган күпме дугалар Рамазанда кабул була. Күпме Аллаһ Тәгалә безне шушы Рамазан гыйбадәтләре, Рамазан дугалары белән күпме бәлаләрдән саклый. Күпме безгә тормышыбызга хәерлелек килә. Әлхәмдүлилләһ, күпме җәһәннәмгә юнәлгән кешеләр җәннәт юлына баса. Чөнки Аллаһ Тәгалә аларны җәннәткә юнәлтә. Шулай бит. Менә шуңа күрә бик күп, иншалла, әйдәгез шуларның берничәсен турында сөйләшеп китик. Иң беренче, әлбәттә, Рамазанның зур бүләге ул ураза. Шуңа күрә ураза дибез, һәм бигрәк тә бу уразаның башка уразалардан аермасы шунда, бу фарыз уразасы. Чөнки беләбез, исламда бар фарыз гамәлләр, тиешле, мәҗбүри гамәлләр, теләсәң дә, теләмәсәң дә, бар сөннәт гамәлләр, мустахаб гамәлләр. Шулай бит, эшләсәң була, эшләмәсәң гөнаһысы юк. Шуңа күрә бу фарыз уразасы. Фарыз намазның дәрәҗәсе сөннәт намаздан сана бетерлек түгел, күпмегә зур. Шулай бит, шуның кебек син күпме генә нәфил уразалары тотсаң да, аның савабы фарызныкы кебек була алмый. Була алмый. Аны бер үлчәүгә салып булмый. Шуңа күрә кемдер, мәсәлән, белә торып фарыз намазны калдыра икән, ул бит инде төннәр буе тәһаҗҗүдтә басып торса да, теге калдырган намазны кайтара алмый ул. Шулай бит инде. Шуңа күрә ул бик әҗрле нәрсә. Һәм ураза турында да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Әгәр дә кеше белә торып бер сәбәпсез, гызырсыз бер көн уразасын кулдан чыкындырса ди, ягъни тотмаса, беләбез, әйе, бар каза кылу, бар каффарат, ләкин анда 60 көн мәсәлән, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Гомер буе ураза тотса да, аның савабын кайтара алмый диде. Шуңа күрә иң беренче Рамазан безгә алып килгән зур бүләк, зур гыйбадәт ул фарыз уразасы. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә нәрсә диде? Фәмән шаһида минкуму шахра фәльясум диде. Кем сездән шаһид була шушы айның, Рамазанның аена ди, ягъни айын күрде икән ди, фәльясум ди. Ураза тотсын ди. Ураза тотсын ди. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә фарыз кылды һәрбер мөселман ва муслима иргә, бәлагатькә ирешкән. Чөнки сабыйларга инде фарыз түгел, шулай бит, бәлагатькә ирешкән, сәламәт булган. Чөнки кайбер кешеләрнең бар гызырлары, бар аларның авырулары, алар ураза тота алмыйлар. Сәламәт булган, акыл иясе булган. Чөнки әгәр дә кеше акылсыз, мәҗнүн икән, Алла сакласын инде безне, каләмнәр күтәрелә, аңа язылмый гынах, шулай бит инде. Акыл иясе булган һәрбер мөселман иренә, мөселман хатын-кызына фарыз булды. Һәм Рамазан айында ураза тоту 5 багананың берсе булып тора. Шулай бит. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шул ук Бакара сүрәсенең 183 аятында нәрсә диде? Я айюхаллазина аману, эй иман китергән бәндәләр диде. Мөэминнәргә, мөэминәләргә мөрәҗәгать итеп әйтте: Кутиба алейкумус сиям, сезгә ураза тоту фарыз кылынды ди, кама кутиба алаллазина мин кабликум. Сезгә кадәр яшәгән халыкларга да фарыз кылынган кебек ди. Бу нәрсә дигән сүз? Демәк, ураза тоту фарыз булган безгә генә түгел. Ничек диләр әле урыслар? Не мы первые, и не мы последние. Безгә кадәр дә гомер буе кеше ураза тоткан. Дин кешесе гомер бакыйга ураза тоткан. Шуңа күрә кемдер уйлый икән, менә безгә кадәр берсе дә ураза тотмаган. Юк, бүгенге көндә хәтта ширкәүдә эшләүче насара галимнәре, хәтта үзебездә Россиядә аның роликлары бар, куялар, үзләренең уразаларын чагыштыралар, безнең ураза белән, һәм әйтүчеләр бар, безнең элек уразабыз мөселманнарныкы кебек булган дип әйтүчеләр бар. Шулай бит инде. Шуңа күрә нәрсә? Ураза тоту булган, һәр вакыт булган. Һәм иман әһелләре һәр вакыт ураза тотканнар. Ләалләкум таттакун ди, шәт сез инде ураза тотсагыз, бәлки тақвалыкка ирешерсез дигән. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ, ураза гыйбадәте бар. Һәм ураза тоткан кеше, әлбәттә, башка гыйбадәтләрне тыргызган кебек әҗр савап ала, ләкин уразаның савабы башка. Башка гыйбадәтләрдән айырмалы буларак, Аллаһ Тәгалә Рамазанның уразасының савабы башка диде. Һәм без беләбез, Аллаһ Тәгалә
адам баласының қылған изгілігі үшін қабул итә икән, ким дигәндә 10 һәм 10-ны 700 мәртәбәгә кадәр арттырган икән. Мәсәлән, син бер гамәл кылдың, ким дигәндә 10 савап язылса, ягъни 10 изгелек язылса, иң күбе 700-гә кадәр Аллаһ Тәгалә арттырырга мөмкин. Бу инде бер безнеңчә әйткәндә лимит була инде. Шулай бит? Синең ихласлыгың, синең тырышлыгыңа карап, синең 10-нан алып 700-гә кадәр арта. Хәтта безнең сөйләшкән бар, 2 намаз укучыда савапны бөтенләй 2 төрле алырга мөмкин. 2 төрле алырга мөмкин. Ураза тотучылар да төрлечә ала. Алырга мөмкин. Аның ихласлыгы, тырышлыгы, сыйфаты. Әмма ләкин ураза безгә шундый мөмкинлек бирә, хәтта аның лимит 700 юк. Ул аннан да күбрәк алырга мөмкин. Һәм монда инде дәлил булып тора, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисе, ул Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди: Адам баласының һәр гамәле кылган гамәле үзе өчен. Бәндә аның өчен 10-нан алып 700-гә кадәр изгелек савап алырга мөмкин ди. 10-нан алып 700-гә кадәр. Гамәл кылдың, савабы сиңа. Шулай бит үзең өчен. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә ди, уразадан башка ди. Ягъни менә бу кагыйдә уразадан башка гамәлләргә. Уразалай түгел. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Уразадан башка ди, дөреслектә уразага әҗр савапны мин үзем генә бирәм ди. Аллаһ үзе белә. Үзе генә белә күпме бирәсен. Ни өчен? Чөнки бәндәм ди, кылым ди. Үзенең шахватыннан, ризык ишемлегеннән минем өчен генә тыелды ди. Минем өчен генә тыелды ди. Шуңа күрә әҗерне, савапны да аңа мин үзем бирәм ди. Аңа мин үзем бирәм ди. Гомумән, ураза турында галимнәребез әйтәләр, ураза ди, ул иң риясыз гамәлләрнең берсе булып тора. Ни өчен? Чөнки уразаның мәгънәсе, нигезе, нәрсәдер эшләүдә түгел, ә киресенчә нәрсәнедер эшләүдән тыелуда. Мәсәлән, намазда басып намаз укырга кирәк. Шуңа күрә кайбер кеше намаз укыганда масайып китә, күзләрен, кашларын җыерып укый башлый. Теге берәрсе күрсә инде. Теге әйтәләр бит, берәү намаз укып басып тора ди, ишек ачылды ди, сөйлиләр инде кызык итеп. Теге шулай кашларын җыерып, җылы-җылы укый ди, аннан сәлам биргәч караса пси кергән икән дип ди. Теге менә Аллаһ Тәгалә шулай сыны бит кай вакыт. Мәсәлән, кеше Коръән укыганда рияланырга мөмкин, садака биргәндә, мәчет салганда, ураза ул күрсәтеп йөри торган әйбер түгел. Киресенчә, ул нәрсә? Кылган эшеңне эшләмәү. Мәсәлән, син бит ашыйсың. Син бөтен дөньяга күрсәтеп ашап бирмисең инде. Һәм син белеп булмый, бу уразадамы, юкмы хәзер? Менә бүген дә кемдер уразада булырга мөмкин. Аны белеп булмый. Чөнки ул кеше күз алдында кеше күз алдында эшләми торган гамәлләрдән тыелу. Шуңа күрә син бит маңгаеңа язып куя алмыйсың инде. Мин ураза, бөтенегез белегез дип. Шулай бит. Шуңа күрә әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Минем өчен генә калдырды ул ди. Үзенең шахватын, ягъни җинси мөнәсәбәт ашау һәм ишемлеген. Шуңа күрә савапны кем генә бирә? Аллаһ Тәгалә үзем генә бирәм ди. Һәм лис-саими фурхатан хадисның ахырында әйтелә, ураза тотучының 2 шатлыгы бар ди. Беренчесе авыз ачканда, икенчесе Раббысы белән очрашканда ди. Раббысы белән очрашканда. Бу хакта әле сөйләшербез. Шуңа күрә ураза тоту аның савабы иншалла шиксез. Шиксез. Һәм ни өчен ул шулай? Чөнки әйткәнебезчә, уразаның хикмәте нәрсәдер эшләү түгел, киресенчә эшләмәү. Менә монда бер сорау туа. Әгәр дә уразада аның хикмәте нәрсәдер эшләү түгел, киресенчә эшләмәү икән, нигә ураза тоту җиңел түгел? Менә әйткәнемчә, намаз укыр өчен басып тахарат алып намаз укырга кирәк. Мәчет салыр өчен акчаңны чыгарып, мәчетне салырга кирәк. Кемгәдер ярдәм итим дисәң, көч-куәт чыгарырга кирәк. Нәрсәдер кылырга, нәрсәдер майтарырга, нәрсәдер төзергә кирәк. Уразада бер нәрсә дә майтарасы түгел, бер нәрсә дә төзисе юк, бер нәрсә дә эшлисе юк. Киресенчә, гадәттә эшли торган эшләрне калдырырга кирәк. Бер нәрсә эшлисе юк. Нигә авыр?
Мен еш қана сұраулар берем апаларға да, ораза айында, вағаздар уақытында жеңіл ораза тұту. Жеңіл дейлер. Алхамдулилля, жеңіл, Аллах жеңілдік берсе. Әрбірі жеңіл, Аллах жеңілдік берсе. Намаз оқуда жеңіл. Ләкин ғибадат нендей генә болмасын, ол бізден сабырлық талап ете. Ол бізден күш талап ете. Ярар, ораза тұту жеңіл деп айтасыз. Неге жыл бойы тұтмайсыз? Деген сұрау берем мен аларға. Бір-бірсіне қарап тұралар. Не, мәселен, Дауд күні аралаш тұтқан. Тұтығыз. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтқан, Рамазан оразасынан қала ең сауаплы ораза, ең яхшы ораза кімдікі деген? Дауд оразасы деген. Бір күн ашаған, бір күн ораза тұтқан. Ғұмыр бойы. Бізде бар ма шындай кіші? Менімше Қазанда бар ма екен андай кіші, бір кіші. Ғұмыр бойы күн аралаш ораза тұта тұрған. Білмеймін, жоқтыр деп ойлаймын. Неге біз жеңіл деп айтамыз? Өзіміз ол ғибадатны қылмаймыз. Біздің әлі душанбе, пәнжешанбеде тұтасы келмей. Мың қайла, мың сәбәп табамыз. Шулай бет. Міне жеңіл түгел. Ораза тұту жеңіл болса, бүтін кіші оразаға кірді. Ләкин кішілер ораза тұтмайлар. Бүтін кіші тұтмай. Бигерәк тә жейгі оразада. Не үшін шулай? Қоясың аның ауырлығы, қояның мәшаққаты. Бір нәрсе шейсі жоқ бейт. Шейнесі де жоқ. Пішіресі де жоқ. Қазір бигерәк тә көп мәшітлер айтадыр. Оразағына тұтығыз, келігіз, ашатабыз, шіртабыз. Бір нәрсе әзірлесі жоқ. Табақ сауыт жуасы жоқ. Интігіп тігі шейнесі жоқ. Тігі не бар бейтін, алма пұша өзіма түшінейді. Тігі, оқамына қапсаң шейнесі бұла деп тігі. Бір нәрсе керек ме? Ауыр. Шейнейбіз, пішірәбіз, ашибыз. Бүтін хикмат нәрседе нәпсі. Бар нәфіс. Нәфіс ол программа, аңа салынған программа. Аның нәрсенедір ішлесі келе. Нәрсенедір ішлесі келмей. Не үшін ертеңгі намаз ауыр? Чөнки нәфісінің йоқлысы келе. Ертеңгі намаз нәфісінің йоқыдан мәхрүм ете. Шуңа күрә ертеңгі намаз ауыр. Не үшін садақа беру ауыр? Чөнки нәфісінің ул тапқан малны үз мәнфәғатіне тұттырасы келе. Сен садақа беріп нешлейсің? Нәфісіні мәхрүм етесің. Қайдыр бересің. Ол берген 1000 сумны өзіне тұттырыйды. Ләкин тұттырмайсың, бересің. Шуның кебек ораза не үшін ауыр? Чөнки нәфіс аңа ошарға керек. Аңа шерге керек. Қошан тілей, көпме тілей, нәрсе тілей. Нәфіс үшін білігіз, халал біле харам жоқ. Нәфіс үшін бір нендені жоқ. Мына хатта табиплар қой уақыт айтар. Ярамый сен амын ошарға дей. Бары-бір ошай. Ішсәң өлесің дей. Бауырың біткен тігін. Бары-бір ішә өлсе өле. Шолай ма? Нәфіс. Шуңа күрә нәфіс айта оша дей. Аллах айта: "Фаман шахида минкум аш-шахра фальясум." Күктә ай күрсәгез, уразага кирегез дей. Битте. Ярамый сезгә дей. Менә монда килеп чыган нәрсә конфликт. Конфликт интересов. Иманың айта: Раббыңа тыңлады, нәфісің айта өзім білем мен де ошады. Менә шуңа күрә авыр. Кемнең иманыны ул жиңә нәфсен. Һәм уразага керә. Һәм ул Раббысының кулы була. Кем нәфсен жиңә алмый, ул нәфис кулы була. Менә шуңа күрә ураза тоту жиңел түгел. Анда сабырлык кирәк. Нәфис айта ошады, син сабыр итәсең. Нәфсеңә каршы чыгасың. Конфликт монда. Монда бәрелеш бик каты бара. Ләкин син Раббыңның ризалыгын аласың. Менә шуңа күрә сабырлык Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Коръәни Кәримдә Зумара сүрәсе 10-нчы аят. Иннама юваффас-сабируна аҗрахум бигайри хисаб. Фақат сабыр итүчеләр генә ди, әҗр савапны хисапсыз алырлар ди. Ягъни сабыр итүчеләргә генә мин ди әҗр савапны хисапсыз бирәм. Ягъни 600, 700 шикләнми. Күбрәк ала. Чөнки сабыр иде. Шуңа күрә ураза, алхамдулилла, безне сабырлыкка өйрәтә. Һәм белгәнебезчә, ул бит әле ашау эше генә түгел, буның турында сөйләшмибез. Ул бит ашау эшене калдыру гына түгел. Кем беләндер әрләшеп була, ләкин син әрләшмисең. Кемгәдер каршы әйтергә кирәк, әйтмисең. Әле ул бит аш булгач, ашулы буласың. Ул бит күбрәк әйтәсе килә. Ул ифтарга түссәң, ифтардан соң бер кем кирәкмисең. Җылмайып тик йөрисең. Җылмайып тик йөрисең. Бер кем кояш чыга, бай кояш байды бит инде. Ифтардан соң кояш чыга киресен шәфа бит инде. Кояш чыкты, йылмаясың, куанасың, бер кем белән талашасы килми. Әмінә икендедән соң талашасы килә кай вакыт. Чөнки кеше аш, кеше ризыкны алмаган. Нәфис мәхрум, аның кайфы юк.
Шулай бит. Менә шунда сабырлык кирәк. Шуңа күрә сабыр итү ризык-шимлектән генә түгел, әрләшү, ялган, әйткәләшү, гайбәт, тегесе бусы. Хадиснең ахырында әйткән идек, роза тотучының ике шатлыгы бар дип. Беренчесе авыз ачканда, икенчесе Раббысы белән очрашканда. Әлбәттә, нинди генә гыйбадәт булмасын, һәр гыйбадәтнең шатлыгы, сөенече ахирәттә генә түгел, дөньяда да килә. Әгәр дә сезгә кемдер әйтә икән, дин тотуның, диндә ниндидер гыйбадәт башкаруның файдасы фақат кыямәт көнендә генә булачак, җәннәт, манда ниме? Бу дөньяда юк дип, ул кеше ялгыша, ул кеше саташа. Ни өчен? Чөнки һәр изгелекнең аның кайтавазы, аның файдасы, җимеше бу дөньяда да була иншалла. Һәм һәр гынахның аның ачы җимешләре кабердә, кыямәттә, җәһәннәмдә генә түгел, бу дөньяда килә. Бу дөньяда килә. Шуңа күрә роза тотуның аның файдалары бик зур. Әмма күренеп торган шатлыкларының берсе, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, авыз ачканда ди. Менә бу кешенең авыз ачканда кичергән мизгелләре. Шуннан да менә без бит әйттек, Аллаһ безнең табигатыбызны, нәфсебезне. Нәрсә ул нәфс? Ул мин. Һәрберегез мин үземә тертәм, сез үзегезгә тертегез. Ул мин. Это мое большое я. Ул мин. Һәрбер миннең аңа салынган, ул ризыкка мохтаҗ. Ул суга мохтаҗ. Ул җинси шахваткә мохтаҗ. Һәм нәрсә? Алла Тәгаләнең хикмәте, без ел буе ашыйбыз. Халал. Шулай бит инде. Кай вакыт артыгын ашыйбыз. Кай вакыт менә элек бит инде кешеләр ачка үлгәннәр, һәр кеше ашап үлә. Шулай бит инде. Менә хәтта табибларга сорасаң, табиблардан нинди сәбәп белән кеше ашап үлә ха. Кеше теләсә нәрсә ашый, шуңа күрә ашказаны беткән. Элек кеше ашамыйча йөреп беткән инде, аның чүпчәр ашап, сукыр чәген кисә торган булганнар. Һәр ширләр үзгәрде. Хәзер кеше селкенми, хәрәкәтләнми, шуңа күрә кешенең йөрәге ниткән, шуңа күрә кешедә инсульт, тегесе, бысы, тазарган, ниткән, тегесе, бысы. Менә шуңа күрә нәрсә? Аллаһ Тәгалә безне ел буе ашатты да, 11 ай буе. Һәм бер никадәр вакытка ишекләрне ябып куйды. Мәхрүм итмәде безне ризыктан. Ризык килгән. Әмма ләкин нәрсә диде? Бәндәм, туктап тор әле. Кояш астында ашама ди. Таң беленде, кояш байганча ашамыйсың. Харам сиңа ди. Харам. Һәм ул безне нишли? Мәхрүм итеп тора. Һәм еш кына менә без тормышта күрәбез, Аллаһ безгә кайсыдыр нигъмәтне биреп килә дә, без ул нигъмәткә ияләшәбез. Адәм баласы күнегә. Һәм нишли? Ул нигъмәтне тиешле бер әйбер дип күрә башлый. Хәтта ир белән хатын да иләнешеп яши башлагач, иң беренче бер-берсенә сокланып, рәхмәт әйтеп яшиләр. Каралы, ират торды, хатын киемнәрне утюклаган. Вообще рәхәт икән бу. Элек үзен тегә иде, или әнинен тектерә иде. Ашарга пешкән. Шу кадәр рәхәт икән. Рәхмәт сиңа ди. Ярты елдан рәхмәт тә юк, бер дә юк. Попробуй пешмичә карасын, утюкламыйча карасын, тавыш чыгара. Хатын кыз да шулай. Беренче каралы ир акчасында бирә икән, тегесендә бирә икән. Алланың рәхмәт яусын. Аннан ияләшә, бирми карасын. Нашо күрә без ияләшәбез. Без ашарга өйрәнгән. Бигрәк тә әлхәмдүлиллаһ, муллык заманы, кашан телисең, нәрсә телисең? Ярый безне кичкенә вакытта әле мороженое белән кызыктыралар. Инде әтиләр, әниләрне ризык белән кызыктырганнар, безне мороженое белән кызыктыралар. Хәзер син балаларны бер белән кызыктырамыйсың, чөнки бөтен әйбер бар. Аллаһ нишли? Кай вакыт безне вакытлыча мәхрүм итә. Нәрсәдәндер? Мәхрүм итеп тора. Теге берәү әйтә бит, хатын больницка яткач ди, атна буе сыер саудым ди, хатынны ярата башладым ди. Хатын сауа иде бит ди. Шуның кебек, хәтта туганыңнан, якын кешеңнән бераз мәхрүм булып торсаң, берничә көн күрмәсәң, балаңны да, аныгыңны да сагынасың, ярата башлыйсың, кадерен беләсең. Шулай бит инде. Шуңа күрә кай вакыт миңа киләләр, мәсәлән, ирләр инде. Менә хатын белән гел талашабыз, гел нитәбез. Мин әзгенеңне сораштыра башлыйм инде, әйтәм, яра, кайда эшлисең, ничегрәк, тегеләй, булай. Ул бит инде хатын нигә риза түгел? Акча кайтмый инде өйгә. Җәй иреннән туйган инде шунда.
Ярам айтам, сұраштырам да енді ошо иплеп кына айтам, айтам, мен аңладым сенің проблемаң нәрседе. Сен айтам, гүл үйде ятасың, хатының туйган сенден айтам. Сен айтам, бірер отнаға шығып кет, айтам, туганнарыңның хәлен біліп кайт. Әзірәк бір жерде шабашкада акча эшләп кайт, күбрәк итеп. Айтам, күресең ничек хатының муеныңа сикерер. Сагыныр да, акчаң да булыр. Менә шуңа күрә мәхрум булып тору кай вакыт әзрәк безгә бер-беребезнең кадерен белергә өйрәтә. Шулай бит инде. Балаларны да сагынасың, гаиләне дә сагынасың. Хәтта балаларны нишләтәбез? Уенчыктан туйса, шкаф өстенә алып торабыз уенчыкны. Күпмедер вакыттан соң ул уенчыкны күрсәтсәң аңа, ул беренче тапкыр күргән кебек уйный башлый. Аллаһ та шулай. Кай вакыт сәламәтлекне ала бераз. Анасын кайтарга шул кадәр рәхәт. Кай вакыт акчаң бар, әзрәк кысып куя Аллаһ Тәгалә. Анасын аңлыйсың, кара инде нигъмәттә яшәгәнмен икән дип. Анан кире кайтарса сөенәсең. Кай вакыт кояш. Ярамый без барыбер. Теге бер апа әйтмешли, ну никак не может Бог нам угодить ти. И солнце дает, и дождь дает, а мы все равно недовольны. Бик кызык сүз айтты. Никак не может Бог нам угодить ти. Ярый алмый ди. Ничек тә бир, менә без шулай бит инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә яңгырын да бирә, салкынын да бирә. Анасын сагынабыз тагын. Менә җәйләрне сагындык бит инде, нәрсә дисәк тә. Җәй җылысын сагындык. Шулай бит, алхамдулилlah. Җәй көне ничектер, кышны сагынабыз. Менә шулай Аллаһ үзгәртеп тора тормышны. Менә монда дагын көне буе гади ипидән, судан, син ашап өйрәнгән ризыклардан Аллаһ сине мәхрүм иткәннән соң, алхамдулилlah, хлорлы суда тәмле. Менә шуңа күрә кеше нишләй? Авыз ачканда сөенә кеше. Кеше авыз ачканда куана. Ул хәтта кемдер әйтә туклыктан да юк. Менә игътибар иткәнегез булса, мәсәлән, хатын-кызлар бит үзләре җыелып авыз ачасыз. Без ирләр үзебез җыелып ачабыз. Менә кай вакыт карыйсың, менә ул беренче җимешне капканда, әле капмаган ул аны. Аның инде авызы җырык. Уже шатлык. Ну, моның өчен 12 сәгать, 13-14 сәгать ураза тотарга кирәк. Ниндидер бер финик каптырып, бер кемне дә куандырып булмый. Ну, 14 сәгатьтән соң кулына тоттырсаң, ул куана. Ул куана. Бер кемне дә ярты стакан су белән куандырып булмый бүген. Ну, 14 сәгатьтән соң, әле ул җәй көне булса, ул ярты йотым су дагын куандыра. Куандыра ул. Шул кадәр куандыра. Менә шуңа күрә Аллаһ мәхрүм итеп тора да, яңадан ишекләрне ача. Алхамдулилlah. Без кара ризык нинди тәмле икән бит дип, кара суда нинди тәмле икән бит дип шатланып, сөенеп куябыз. Шуңа күрә Аллаһның бер бәрәкәтен ул безгә бирә торган. Аллаһның нигъмәте безгә иншалла. Һәм инде менә монда хәтта шуны әйтергә кирәк, сөннәт буенча Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хәдисе бар. Нәрсә диде? Минем өммәтем хәерлелектә булудан туктамас ди. Сәхәрләрен кичектереп килгәндә, ифтарларын ашыктырып килгәндә ди. Сөннәт буенча сәхәрне ничек булдыра аласың, артка калдырга кирәк. Артка ничек булдыра аласың? Мәсәлән, кемдер, сәхәр тамам сәгать 2-дә, мисал белән. Берәү 11-дә ашап куя да, мин иртәрәк ашыйм әле. Кемдер 18 сәгать тотса, мин 20 сәгать тотам әле. Дөрес түгел. Ягъни дөрес уразасы. Сәхәр ашамасаң да дөрес. Ләкин иң саваплысы ул түгел. Иң саваплысы нәрсә? Соңгы вакытка кадәр нәфесеңне хаман канагатьләндерү, чөнки хәзер нәфесеңне мәхрүм итәсең. Ифтарда киресенчә көтәргә кирәк. Тизрәк, менә кояш байыдымы? Тизрәк. Мәсәлән, кемдер әйтергә мөмкин, мин сабыр кеше. Мин синең кебек түгел. Мин әле тагын 2 сәгать түзәм. Монда бу сөннәт түгел. Бу хәерле түгел. Нәфесеңне Аллаһ ризалыгы өчен мәхрүм иткәнсең икән көне буе. Хәзер нишлә? Аллаһ ризалыгы өчен сөендер нәфесеңне. Һәм беренчесендә ничек Раббың сине яратса, нәфесеңне аның ризалыгы өчен тиганың өчен. Икенчесендә нишли? Аллаһ нәкъ шулай синнән разый, нәфесеңне аның ризалыгы өчен, аның аңа шөкер итеп нәфесеңне туйдырган өчен. Менә икесе дә гыйбадат. Ашамау да, ашау да. Нәфесеңне мәхрүм итүдә, нәфесеңә бирүдә. Чөнки нәфесне туйдырырга кирәк. Бер җирдә дә язылмаган нәфесеңне мәхрүм итеп үтер дип.
Чөнки нәфесне мубах нәрсә белән туйдырырга кирәк. Мәсәлән, исламда монахлык юк. Шулай бит. Әгәр дә кеше Аллаһка табигый шахват биргән икән, ул иләнә, ул кияүгә чыга. Ул халал. Һәм монда хәерлелек бар. Һәм кемдер, юк, миңа кирәкми, мин түзәм, мин анда монах булып китәм. Андай нәрсә юк исламда. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям алай эшләмәде. Сахабалар алай эшләмәде. Ислам аңа өндәмәде. Шуның кебек монда да все ашкаулам нәфсемне мәхрүм итәм. Юк. Булды килдеме? Әлбәттә шама белән, әмма ләкин ашыйсың, ризыкланасың. Икесе дә гыйбадәттән китә иншалла. Аш торуың да, ашавың да изгелек булып чыга. Көндез савап җыясың, ашамыйча. Кичкырын Аллаһка шөкр итеп ашыйсың. Сөенәсең, шатланасың, кайвакыт туктый алмыйсың, шулаймы? Инде Раббысы хузурындагы шатлыкка килгәндә, әлбәттә, менә бу инде була кашан кеше Аллаһ каршына баскач, менә шушы тоткан уразаларының әҗер савабын күргәч инде, тапкач. Алхамдулилlah, инде моңа Бухари, Муслим җыентыкларында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, дөреслектә Җәннәтнең бардыр бер ишеге ди, аның исеме Ар-Райян диде. Райян ишеге диде. Кыямәт көнендә ул ишектән ураза тотучылар гына керер диде. Һәм алардан башка, ураза тотучылардан башка ул ишектән һичкем үтмәс диде. Һичкем кермәс диде. Һәм кыямәт көнендә кайда әйне саимун? Кайда алар ураза тотучылар дип әйтелер ди. Шул вакыт ураза тотучылар торып басарлар ди. Без ураза тоттык дип. Һәм алар җәннәткә кергәч тә Райян ишеге ябылыр ди, һәм бер кем дә ул ишектән кер алмас ди. Шуңа күрә бу инде шатлыкларның берсе инде. Шатлыкларның берсе. Алхамдулилlah, айрым ишек ураза тотучыларга куелган җәннәттә. Алхамдулилlah. Әлбәттә, асылда инде аның савабы шул кадәр күп. Дөнья һәм ахират фазилатлары, файдалары ураза гыйбадәтенең шул кадәр күп. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям диде, ул хадисны инде кабатлап әйтәм, кем сәбәпсез Рамазанның бер көнен ашаса ди, гызырсыз, гомере буе роза тотса да кире кайтара алмас ди. Булды. Поезд китте. Поездны кире бурып булмый. Каза кылу бар, фикхта өйрәнәбез. Каффарат бар 60 көн, ләкин савап ишкәндә кулдан. Шуңа күрә аның савабы бик күп. Һәм гомумән без беләбез, Аллаһ Тәгалә Коръәни Сәҗдә сүрәсендә, Коръәни Кәримдә әйткән нәрсә диде? Ва ма тадри нафсун ма ухфият лахум мин qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Бер генә бер җан иясе дә белми ди, белә дә алмый ди. Аллаһ Тәгалә күпме шатлык, күпме сөенечләр әзерләгән ди, аларга кылган гамәлләренә әҗр буларак, җәза буларак ди. Шуңа күрә ураза тотуның анда врачлар язалар, табиблар, анда кан басымын яхшырта, анда шикәр ширеннән файдасы бар, хәтта йөрәкләрен интектергән кешеләр күп кешедән ишеткәнем бар, минем йөрәкнең бер борчыганы юк ди, ашамыйча йөргәч дип әйтүчеләр бар. Ягъни күп язарга була. Кемдер анда мәсәлән нигә үлчәүгә баскач сөенергә мөмкин инде, тагын китте бит әле дип. Ләкин әҗрик аның без аның өчен тотмыйбыз, әмма ләкин файдасы бик күп. Бик күп. Хәтта аның беләбез, ифтар вакытында дугалар кабул була. Шуңа күрә гел әйтәбез, уразагызны ифтар алдыннан мәчеткә килеп бакылташып утырмагыз, сөйләшеп утырмагыз, Аллаһ белән сөйләшегез. Сөйләгез Аллаһка. Менә синең артыңда, бигрәк тә җәйге уразаларда әйтеп килдек без аны. Синең артыңда 17 сәгать ураза. Хәзер син шуны Аллаһка сөйлә. Кешегә сөйләмә, Аллаһка сөйлә. Я Раббым, әгәр дә ул бит 17 сәгатьтән соң монда кибеп бетә. Шулаймы? Авызлар кибә, иреннәр кибә, хәл китә кешенең, хәле киткәч, кешенең нәрсә? Бераз кәефе төшә. Шуңа күрә менә бит инде күңел сынган вакытта дуга кабул була. Ни өчен мусафирның дугасы кабул була? Чөнки гырбәттә, ничек диләр? Гырбәттә султан булганчы, туган якта олтан булды. Гырбәт шужбина дигән сүз. Чит җирдә султан булып йөргәнче, туган ягында олтан, итек астындагы олтан булсаң хәерлерәк ди. Ни өчен? Чөнки үз җирең барыбер. Барыбер син анда үз кешеләрең, үз җирең, үз гырыфың. Менә шуңа күрә читкә китсәң, барыбер син чит җирдә.
Аның ағашы да шит, аның үләне дә, ташы да шит. Һәм нәрсә дисәң дә, мусафирга барыбер җиңел түгел. Шуңа күрә кешенең күңеле сына кай вакыт сәфәрдә. Һәм шуңа күрә мусафирның дуасы кабул була. Чөнки кырда якыннары юк, туганнары юк, хатыны, ире, балалары булмаска мөмкин, ие юк, кайтып ышыкланырга. Менә шуңа күрә дуасы кабул була. Ни өчен мәзлумның дуасы кабул? Рәнҗетелгән кешенең. Чөнки аның күңелен сындырганнар. Аны рәнҗеткәннәр. Шуңа күрә аның дуасы ни? Сынган күңел белән ихластан китә ул. Ул кабул була. Һәм менә ураза тотучының да ни өчен уразасы дуасы кабул була? Бигрәк тә ифтар вакытында дип килә хәдисләрдә. Чөнки көне буе 17 сәгать ашамаганда хәле китә. Күңеле сына. Шулай бит? Күңеле сына. Менә шунда дуга кабул була. Әлхәмдүлилlah, аның бик күп әйткәнебезчә файдалары ураза тотуның, әлхәмдүлилlah, Аллаһ Тәгалә инде насыйп итсен. Һәм әлбәттә әле күп сөйләргә була, әмма ләкин менә бик безгә игътибар бирергә тиешле бер ничек әйтергә инде юнәлеш менә ураза тотуның сыйфаты. Чөнки әгәр дә без ураза тотып та, әгәр дә тоткан уразабыз ризык ва эчемлектән тыелу гына булып кала икән, бу инде бездән ураза гыйбадәте булып китмәскә мөмкин. Чөнки уразаның хикмәте ашау ва эчемлек калдыру түгел. Беренче чиратта без Аллаһның харамнарыннан китергә тиеш. Һәм ураза тотарга тиеш безнең карыныбыз белән бергә нәкъ шулай уразага керергә тиеш безнең телебез. Тел уразасы карын уразасыннан күпкә авыррак. Аш казаныңны ризыктан тыю күпкә җиңел, ничек кенә авыр булса да кай вакыт җиңел, телеңне харамнан тыюга карый. Шуңа күрә ураза тотканда да еш кына мин сорыйм, мәсәлән, ифтар вакытларында, бүген кайсыларыгыз ураза тоттылар, көләләр, бөтен кеше уразада, мәчеттә акшамга килгәннәр. Ярар, бүген кайсыларыгызның теле көне буе ураза тотты дигәч, бер-берсенә карыйлар. Беркемдә күкрәк сугып әйтә алмый, минем телем ураза тотты бүген. Бер тапкыр алдамады, бер тапкыр әрләшмәде, бер тапкыр тавыш күтәрмәде, бер тапкыр гайбәт сөйләмәде, беркемдә әйтә алмый. Шуңа күрә карыннарыгыз ураза тоттымы бүген дисәң, бөтенесе әйтә, тотты, ничек инде, бөтенесе уразада бит. Амса 50 кеше утыра. Телләрегез ураза тоттымы бүген дисәң, эндәшмиләр. Беркемдә гарантия бирә алмый. Бәлки юк, менә бер гайбәт сөйләп алдым бит инде бары. Тегенең белән барыбер каршы әйттем бит инде. Тел ураза тотмаска мөмкин. Сорыйсың, кемнең бүген күзе ураза тотты? Бигрәк тә җәй чырларында. Иратлар, хатын-кызлар шишенгән мәсәлән, күкрәк кагып әйтә алмыйлар. Кемнең бүген акылы, зиһене ураза тотты? Бер начар уй кермәде, бер мәкерле уй кермәде, әйтә алмый. Шуңа күрә нәрсә? Уразаның хикмәте, ягъни карын уразасы ул иң җиңел ураза. Урысча әйткәндә, это первый этап поста. Бу беренче баскыч. Менә кемдер шул баскычка менгән икән, туктарга ярамый бит инде, алга табара кирәк. Шуңа күрә сахабалар, табигыйннар әйтә торган булганнар, ураза тотканда карынны ризык ва эчемлектән тыю ул уразаның иң җиңел түрі дип әйтә торган булганнар. Авыр төрләр аның алдарак әле. Күп кеше аңа барып та җитмәгән әле. Күп кеше хаттан уйламый да. Ул уйлый, менә мин бүген ризык эчемлектән тыелдым. Мин ураза тоттым дип, хәтта ул гайбәт сөйләде, күпме кеше белән әрләште, ачуланышты, әйткәләште, тегене сүкте, моны шәйнәде. Ул әйтә, мин уразада ди. Ул уразада микән соң? Чөнки уразаның бөтен хикмәте ризык ва эчемлектән генә түгел, бөтен синең әгъзаларың харам эшләрдән тыелырга тиешләр. Менә шул вакытта безнең уразабыз чын ураза булачак иншалла. Шуңа күрә әйтәләр бит, ипи һәм судан тыела ди, кеше ите ашаудан ураза тотмый ди. Нәрсә ул? Гайбәт сөйләү. Ягъни ипи халал булган ипи судан тыелды ди, ураза тотты ди. Харам булган, асылда һәр вакыт харам булган кеше итен ашаудан, кеше ите ашап ураза авыз ачты ди. Авыз ачты ди. Ягъни гайбәт сөйләп бирде. Шуңа күрә уразаның мәгънәсен югалтырга ярамый. Әлхәмдүлилләh, Рамазан ае килә, Рамазан бәрәкәт ае. Шуңа күрә тырышыгыз бу айда
ғибадатны, асыл ғибадат уразаны дұрыс итеп тотарга, үзегезгә үзегез хисап кылыгыз, үзегезне үзегез үлчәгез, уразагыз аштыруга әйләнмәсен. Күп мин тигеп, 16-17 сәгать менә җәй көннәрендә тоттык, хәзер инде бераз кыскарыр, ләкин әле хәзер дә кыскармый, чөнки сәхәр иртәләнә. Менә шуңа күрә инде күпме кем әйтмешли интегеп, кыямәт көнендә баскач, куя микән минем анда гамәл дәфтәрләрендә 16-17 сәгать фәлән ел тоткан уразаларым дип караганда, әгәр әйтсәләр, монда сезнең юк бит уразалар, монда язылган 16-17 сәгать аш йөргән ул дип. Монда уразаларыгыз юк дип әйтсәләр, менә бу бик зур хәсрәт булачак инде. Бик зур хәсрәт булачак. Аны югалтырга ярамый. Күп мин тигеп тотканбыз икән, аны инде әйләндергән. Һәм шуны әйтергә кирәк, ураза, Рамазан айы ул изгелекләр айы, бик күп изгелекләр. Әлхәмдүлилләх, кемнәр закат түли, бу айда закатларын чыгаралар. Кемнәр Коръән укый, бу айда күбрәк Коръән укыйлар. Максат кемдер үзенә максат итеп куя, бу ай буена Коръән укып чыгара. Кемдер 2 тапкыр укып чыга. Мәсәлән, Абу Ханифа хәзрәтләре менә бүген бит инде кайбер яшьләргә әйткәч, әйдә намазны Ханафи мазхабы буенча укыйбыз. Мин сөннәт буенча укыйм. Мин пәйгамбәребез укыганча укыйм. Абу Ханифа хәзрәтләре ул сөннәт галиме. Ул шушы пәйгамбәребезнең сөннәтен өйрәнеп, үзе аңлаганча, үзенең гыйлеменә нигезләнеп, шушы намаз тәртибен булдырды. Һәм ничектер Абу Ханифа хәзрәтләрен каядыр әле кичә гафу итегез, артын җуып, күтен җуырга өйрәнгән кичә. Инде бүген ул зур галим булган, Абу Ханифаны ташлаган. Абу Ханифа, Имам Шафиғи, ялгышмасам, Имам Шафиғи, Абу Ханифа Рамазанда көнгә 2 тапкыр Коръән укып чыга торган булганнар. Көнгә 2 тапкыр. Менә без бер көн калдырмыйча таравихка йөрсәк, Коръән хатым кылганда, әле күп мәчетләрнең хатым кыласлары килми. Ой узак, ой фәлән, ой бабайлар зарлана, ой фәләннәр зарлана. Мин бер кемдә рәнҗетәсем килми. Кайбер кеше инде утырсын, инде укысын, әгәр авыр икән аңа, ләкин тырышырга кирәк, хатым кылырга. Хатым кылырга мөмкинлек бар икән, хафизлар бар икән. Әлхәмдүлилләх, менә иншалла Раббым насыйп итсен, безнең мәчеттә дә хатым кылабыз быел да. Ай буе йөрсәң, 30 көн буе. Көн сайын таравихка, менә бер тапкыр Коръән укып чыгабыз. Ито авыр. Ито кешенең каласы килми. Кемдер 8 рикагаттан соң чыгып китә, нитә, җиңел түгел. Уйлап карагыз. Менә әйтә, Абу Ханифа гына бит ул, мәми сөннәт буенча ди. Абу Ханифа ай буена Коръәнне көнгә 2 тапкыр укып, 60 мәртәбә укып чыга торган булган. Менә аларда тырышлык булган. Автомат булгандыр. Нәрсә булгандыр, ләкин семьясында караганнар. Гаиләсендә караганнар. Баласында тәрбияләгән, кәсебендә кылган, өендә стиральный машинада тормаган берсенең дә, кир җуырга, киптереп тә бирмәгән, пылесоста булмаган, суда кирип тормаган, кыйдан барып суындап кайткан. Әле мин ирләргә дә кай вакыт әйтәм, бер хатыныгызны килеп утыра алмыйсыз дип. Алар 3-4 хатыннарын да шатканнар, көнгә 2 тапкыр Коръәнне укып чыкканнар. Менә шуңа күрә бәрәкәт булган. Бәрәкәт булган. Кешедә Аллаһ Тәгалә тырышлык биргән аларга. Мин белмим кайчан кайбер галимнәрнең тырышлыкларын карасаң, менә аларның, мәсәлән, ул 1 елда 1 китап язып чыккан. Мәсәлән, ниме? Яки 1 айда. Аны санагач, ул каурый белән каурый. Ручка түгел, клавиатура түгел. Менә санаганнар, мәсәлән, ул фәлән вакытта 1 китап язган. Ниме? 600 битлек, мәсәлән. Санап чыгарасың математика. Аның көнгә 40 бит чыга. Көнгә 50 бит чыга. Уйлап карагыз. Ул гыйльми, ул бит любовный роман язмаган. Ул гыйльми китап язган, көнгә 50 бит, шушы ни белән? Каурый белән. Нинди химмәт булган аларда. Нинди көч булган аларда. Аларда бит электричество булмаган, шәмнәр булмаган, шәм дә булмаган элек. Менә ул, мәсәлән, шыра яндырган. Безнең татар галимнәре язалар. Кайсы язасың әле? Менә фәлән шыра битердем дигән, шушы китапны языр өчен. Ләкин ишеттем дигән, хәзер май белән бар икән дигән шыра. Май белән шәм булып чыга бит. Әле шәм дә булмаган. Хәзер бөтен мөмкинлек бар, ләкин бездән юк. Бездән юк. Күрә, нишисәң инде, менә шундый загыйф без. Субханакаллахумма бихамдик, шаһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Киләсе Рамазаннар бәрәкәтле булсын. Раббым аның көндезләрендә розаларын безгә ризык кылсын, кичләрен, кыямнарын ризык кылсын һәм шушы айларны тиешле дәрәҗәдә кабул итеп, гынахларыбыздан арынып, пакланып, Аллаһның ризалыгына ирешергә насыйп итсен иншалла.
Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.